Исәмсез, эфирда атны яңалыклар тапшыруы, узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. Соңгы вакытта этләр активлашты. Белгечләр бу яз якынлашу белән бәйләделәр. Ел саен гыйнвар азагы февраль башында этләрдә оеша торган чор җитә. Бу проблема бездә дә бар. Әлмәт районы конкурс нигезендә этләрне тоту буенча контракт төзеде. Бу юнәлештә актив эш дәвам итә. Узган ел әлеге тендерны бөгелмә, ә бу ел Ульяновск өлкәсеннән оешма атты. Бу хакта Әлмәт районы башлыгы Инстаграмда туры эфир вакытында сөйләде. Закон нигезендә этләрне аулыйлар, стерильләштерәләр һәм вакциналаштыралар. Тоткарлаганнан соң аларны кире кайтаралар. Әгәр эт агрессив булса, аның белән аерым чаралар үткәреләчәк. Тендер откан оешма гаризалар буенча гына эшли. Тимур Нагуманов мәгълүматны Инстаграмда гына урнаштырсаң, ул кирәкле хезмәтләргә тиз генә барып җитми дип билгеләп үтте. Шуңа күрә барлык мәгълүматларны шунда ук торак коммуналь хуҗалык департаментына җибәрү яхшырак. Более 100 животных ими было отловлено. Работают они по заявкам. Значит, соответственно, если вы заметили стаи бродячих собак, то нужно обращаться также в департамент ЖКХ, оставлять информацию. Киләчәктә Әлмәт шәһәрендә 2 гектар мәйданы булган җирдә 250 сукбай хайваннар өчен приют төзелү күздә тотыла. Ә хәзергә Әлмәттә шәхси битараф булмаган кешеләр ярдәме белән Кошкин дом реабилитацион үзәк эшләп килә. Анда эт, песи, тутыйкыш, хәтта ташланган кәҗә дә асрала. Бу урынны Алсу Әмирова күреп кайтты. Бу Маша Кошкин дом реабилитация үзәгенә 1 ел элек тапшырганнар. Аны машина таптатып китә. Оча сөяге сыну сәбәпле дәвалау өчен Казанга кадәр алып барырга туры килә этне. Операция өчен кирәк сумманы эт язмышы өчен битараф булмаган кешеләр җыя. Менә бу бала Мария исеме, Маша дип аталабыз аны. Тоже безгә алып килделәр аны. В одном месте инде он там как охранная была, кебек инде общая собака. Ее машина сбила. Хазер безгә алып килделәр дә попросили за ней ухаживать, потому что некуда ее, негде нашим собакам где-то после полученных травм проходить реабилитацию. Алдым инде ничек алмыйсың инде. Ул кеше сымакмы, әйме? Син кеше сымакмы? Юк, кызым. Монда килбеләккән һәр эт песи стерилизация уза, тиешле прививкаларда ясала. Эт песиләрнең алларында ашарга бар җыештырылган, өйдә дәваланучы этләр асрала. Урамдагы вольерларда сәламәтләре. Алар минем бит бала сымакмы, беләсезме? Хоть рыча, хоть татарша да әйт. Ребенок есть ребенок, бала есть бала инде. Сез аны ашатасыз, кулдан бирәсез. Яшь приютка, без реабилитационный центр инде аталабыз. Шундый радуется нам, верит нам. Кемгәдер кирәк булмаган, ташланган, машина таптап киткән этләр, писләр асраламында. Мария һәрберсенең язмышы белән таныш. Әлмәттә тиздән сукбай хайваннар өчен төзеләчәк приют турында Марина ханымның үз фикере. Ишеткәнем, анда 250 дип бош була, бошка була. Минем бит около 300 голов. Так что у меня сразу весь приют туда поместится. И приюту рознь, менә кого, кемне алалар менә. Этләрне, нәрсәләрне, ә миндә бит и псиләр бар, кәҗәләр бар, этләр бар. Юк инде, алай эшләмим мин. Я не могу предать их. Эт песләргә уенчык итеп кенә карарга кирәк түгел. Бу уйланылган адым булырга тиеш. Я обращаюсь к тем людям, безнең халыкка инде. Килегез безгә, пожалуйста, выбирайте. Без менә постоянно көлеп әйтәм инде шуны. Мы же когда замуж выходим, женимся, сразу не хватаем, не ведем в ЗАГС никого, имя. Поэтому мы тоже даем шанс для этого, то есть время даем, чтобы друг к другу привыкли люди к животным. То есть вы пришли, взяли у меня собачку, например, или кошечку. И от нас сидят турсында, если что-то не получилось, не срослось, вы можете прийти, выбрать другого. Мондагы этләрнең күзләрендә ниндидер моңсулык, кешеләргә карата ышаныч сизелә. Ятим бала сыман алар да үз хуҗаларын көтә. Әмма бу этнең исеме Линда. Ул бераз камерадан курка, шундый оялчан. Аны монда кеше килеш алып килгәннәр. Хәзер инде ул стерильләштерелгән, аңа 5 ай. Яхшы кулларга биреп җибәргә әзер. 4 аяклы дуслы буласы килгәннәр яки шәхси приютка ярдәм күрсәтергә теләүчеләр Кошкин дом реабилитацион үзәккә социаль аккаунт аша мөрәҗәгать итә ала. Бүген төбәгебездә дин тәрбиясенең дәүләт дәрәҗәсендә яклау табып кабат үсеш алган дәвре. Узган елларда калабызда шулай ук вәгазь кичәсе узды. Әлмәттә Юсуф хәзрәт Дәүләтшин килде. Очрашуда Алсу Әмирова да булып кайтты.
Юсуф хәзрәт Дәүләшин тумышы белән Сарман районыннан 2005 елга хәтле Сарман районы имам мөхтәсибе булып эшләгән кеше. Шул елларда Ислам нуры сәхифәсендә алып бара. Ә бүген ул Әлмәт халкына үзенең вәгазен җиткерде. Юсуф Дәүләшин Казан шәһәренең Идел буе һәм Вакитов районнарының имам мөхтәсибе. Үзенең Әлмәт белән бәйле гомер дәверен сагынып искә ала. Әлмәт халкы белән булган очрашуда төп тема туганлык җипләре. Сөйкле Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям дөнья бетер алдыннан туганны танымас. Туганлык җипләре üzülür, туганлык җипләре бетер дип кат ул күп хадисләрдә зыяга гына безне кисәтмәде. Шуннан да җәмәгать без бүген яшибез шундый җәмгыятьтә, шундый вакытта безнең туганлык җипләре бик нык сынала. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шушы туганлык турында безне Коръәни Кәримдә кисәткәндә үз хакын әтияни хакын һәм туганнар хакын бергә куя. Туганлык җипләрен өзү җинаятькә тиң. Шуңа күрә туганны туган үтү мөһим. Бүгенге муллык заманында туганнарның бер-береннән читләшүе дөньялык бәләсе. Туганлык бетү ул ил бәләсе. Туганлык җипләренең üzülүе, туганлыкның бетүе менә бу җинаят, преступление. Бу җәмәгать бөтен ил, бөтен милләт өстенә хәсрәт булып төшә. Чөнки туганнары белән туганнарча яшәмәгән кешегә ул җирлеккә бәрәкәт килми. Ул җирлектән Аллаһның бәрәкәте китә һәм Аллаһның ләгънәте килә. Кичәгә җыелган җәмәгать тә Юсуф хәзрәт Дәүләтшинның вәгазеннән соң туганлык җипләрен ныгыту кирәклеген аңлап таралышты. Бүгенге вәгазьдә Юсуф хәзрәт Дәүләтшинның туганлыкны ныгыту мәсьәләсен күтәрүе бик тә яхшы булды. Менә әле әйтелгән фикерләргә нигезләнеп алдагы көннәрдә барча тыңлаучылар, вәгазьдә булучылар дип уйлыйм, туганнары белән мөнәсәбәтләрен яхшыртырлар. Иншаллаһ барыбыз да бу мәсьәләне тагын да икенче яктан һәм тирәнрәк карарбыз дип ышанып калам. Иншаллаһ. Кичәдән тулы репортажны Ислам нуры тапшырында карап булачак. Әлмәттә мин булган шәһәр исеме астында беренче театр лабораториясе үз эшен төгәлләде. Аны Россия театр сәнгате институты магистратурасында укучы бер төркем яшьләр оештырды. Аларга Татнефть компаниясе хәйрия фонды һәм Әлмәт татар дәүләт драма театры ярдәм һәм теләктәшлек күрсәтте. Әлеге лабораториядә безнең хезмәттәшебез Рәдифә Нугманова да катнашты. Журналистның үзендә сыналган яңа белеме тамашачыда бәяләнгәнме? Җавап алдагы сюжетта. Яңалыклар программасында эшли торган журналист буларак, Әлмәтебездә булган мондый текә яңалыктан мин әлбәттә читтә кала алмадым һәм бик рәхәтләнеп бала чакта булган хыялымны тормышка ашыруга керештем. Мин булган шәһәр проекты 21 гыйнварда башланды. Аңа чакыру Instagram шелтәрендә таралды. Оештыручылар беренче театр лабораториясенә 25 кешене чакырды. Нәтиҗәдә 26 Әлмәтледә бу кызыксыну уятты. Бу кемнеңдер күршесе, хезмәттәше, дусты, таныш һәм таныш булмаган кешесе иде. Биредәге иҗат процессын бер сүз белән әйткәндә, шәһәр халкы театры дип атарга мөмкин. Бу профессиональ булмаган актерлар белән профессиональ спектакль кую. Шулай итеп, элек тамашачыларына булган яки театрга йөреп карамаган кешеләр үзләре сәхнә әсәре тудырды. Посмотрела в зеркало. Был самый обычный день. Я посмотрела и увидела. Вот он. Лабораторияның ни белән тәмамланасын башында да, уртасында да, хәтта премьера билгеләнгән билетлар хуҗалы булып бетеп, тамашачылар сәхнәдә урын алгач та белгән кеше юк. Аны оештыручыларга да, анда катнашучыларга да бу сер. Әлегә ачылмаган, ачылачак яки ачылмый калачак күңел сере. Сәхнә теле белән әйткәндә, импровизация. Мы правда не знали, какие здесь прозвучат истории, что будет. И для меня случилось открытие, и оно случалось каждый день в лаборатории. Сәхнәдәге хаотик хәрәкәт чынлыкта туктап калып үзеңне ишетү өчен менә дигән мөмкинлек. Аңардан файдаланган әлмәтлеләр үзләрен чын-чынлап бәхетле хис итте. Бу лабораторияда менә пауза алдым. Пауза. Менә ачылып киттем. Минем күңел шундый җырлый сыман. 7 көн эчендә һәр көнне мин үземне яңа яктан ачтым дип әйтә алам. Үзем турында белмәгән әйберләрне өйрәндем. Аңа хәтле ничектер хис тойгыларымны бик күрсәтергә яратмасам, хәзер моның андый куркыныч әйбер түгел икән аңларга өйрәндем һәм минем белән бергә булган башка шәһәрдәшләр, башка катнашучылар да шундый ук уй белән китәләр дип уйлыйм. Алга таба бу проект дәвам итәчәк. Премьерага килгән Татнефть хәйрия фонды директоры Ринат Мамин бу хакта спектакль азагында шәхсән үзе белдерде. Якташыбыз Эльвира Галиева һәм аның курсташларының проекты үз тамашачысын тапты. Димәк, алга таба әлмәтлеләргә үз сүзләрен
җирләрен җиткерер өчен яңа мәйданчык булачак дигән сүз. Әлеге шулар, мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Корбанов, сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.